Правовая помощь в Пятичинском муниципальном районе проводится, мероприятия, направленные на правовое просвещение жителей Пятичинского муниципального района, а также оказание юридической помощи населению. Дәүләт һәм җирле үзидарә органнарына ничек мөрәҗәгать итәргә яңа кануннар белән битерәчләрне хокукый марафонда таныштырдылар. Чара Богородск авылы күп функцияле үзәгендә үтте. В зале присутствует и бюджет. Монда бюджет оешмасы хезмәткәрләре, Кылай, Богородск һәм якын урнашкан авыл җирлеге халкы катнаша. Хокукый марафон республикада быел башланып киткән. Аны үткәрү инициативасы белән республика прокуратурасы һәм Татарстанда кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил чыккан. Основной задачей уполномоченного и моего аппарата, он совсем небольшой, у нас работает в аппарате 16 человек, это как раз рассмотрение обращения жалоб граждан, которые поступают практически ежедневно к нам. Я 30 лет работаю в органах прокуратуры. Мин 30 ел инде прокуратура органнарында эшлим. Тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтәсе килә. Юридик белеме булмаган кешегә килеп туган ситуацияләрдән чыгарга авыр. Мөмкинлекләре юк, материаль яктан җитешсезлекләр бар. Шуннан әлеге проект туды да инде. И поэтому родился наш проект «Правовой марафон». Бушлай юридик ярдәм алу мөмкинчелеге белән 30 питрәчле кулланды. Хокукый марафон республиканың барлык районнарында да үтәчәк.